Комитеті жетекшісінің орынбасары Гүзел Сағитова белән туган тел көне уңайыннан туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына нәтиҗәләр ясап, башкарасы эшләрнең берникадәр серләрен ачарбыз. Исәнмез, Гүзел Ремзиловна. Исәнмез, Ай, Гүзел Ремзил. Үзебезчә Гүзел Ремзил. Чөнки ул безнең коллега, бергә эшләгән хезмәттәшебез, телевидение юнәлешен алсак та, театр юнәлешен алсак та, хәзер инде ул мәшгуль бөтен юнәлешләрне җыеп туплап милләтебезгә хезмәт итүен дәвам итә. Гүзел төкле аягың белән килүеңә без шатбыз, чөнки күптән студиягә кунак килгән юк. Һәм менә шул узган ел бит инде ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы иде. Шул елга нәтиҗә ясап, һәм киләсе елда да менә шул юнәлештә безнең эшләр кимемәс, аксый башламас дип уйламыйсыңмы? Беренчедән бәйрәм белән барыгызны чыннан да халыкара туган телләр көне һәм инде менә ул көн генә түгел, елны да һәм инде менә бу туган телләр елы безнең хәзер Россиядә бит инде мәдәни мирас халыкларның мәдәни мирасына багышлана, шуңа күрә без үзебезчә күпер ясаган кебек Татарстан менә шушы елга үрнәк күрсәттек. Үрнәк күрсәттек һәм инде ул беренче тапкыр гына түгел бугай. Шуңа күрә без инде бик күп татар теле укытучыларына семинарларны да, татар теле курсларында, шул ук вакытта Сомы Казан конкурсында һәм бик күп башка проектларны шул балконнарда шигырь укуларны да, ачык һавада спектакльләрендә барсында дәвам итәсе килә. Хәрәкәттә бәрәкәт, паркларда хәрәкәттә бәрәкәт бара иде. Хәзер без аларны менә әлеге вакытта мәктәпләргә керттек. Алмаз синдә бар, ялгышмасам әйбәт. Мәктәпләрдә ярты татар мәктәбенә хәрәкәттә бәрәкәтне керттек, яртысына сөйлә дигән проект. Ягъни кайбер мәктәпләрдә безнең театраль студиялар бар. Аларга инде без биюләр өйрәтәбез, студиялар булмаган мәктәпләргә без инде аларны сөйләм теленә өйрәтәбез. Менә бу бихисап проектлар арасында шәхсән үзегезгә иң ошаганы, чөнки сез бик таләпчән кеше, шуңа күрә үзегезнең эшегезгә бик җитди карыйсыз. Һәм менә бу проектлар арасында менә монысы ичмасам проект дип атарлык нинди проект булды ул? Мин күбесен шулай атар идем, чөнки чыннан да бәлки ул кадәр без яңгырата алмаганбыздыр, әйбәт, ләкин проектларның һәрберсе үзенчәлекле булуы белән минем теге күңелемә хуш килә. Мәсәлән, шул Идел фестивале, Идел буе халыклар фестивале. Ул бит беренче тапкыр үткәрелде һәм шундый бары тик музыка гына түгел, театр сәнгатенә дә әлбәттә аны масштаблырак итәсе килә, ләкин аның өчен финанслау кирәк, үзегез беләсез. Теге тагын да яңгыратасы килә һәр проектны. Финанслау әлбәттә кими, чөнки барыбер да башка өлкәләргә дә игътибар инде менә кайсы проект бераз гына кими начаррак булды. Мин инде теге барыбер анализ ясыйбыз бит инде. Без проектларны булай гына әйтә алмыйбыз, без аны инде менә 3нче тапкыр хәзер яклауга чыгабыз. Әле яклагач аны конкурска бирергә кирәк, ягъни ул булай гына теге театрдагы менә ачам монда лекторий, монда лаборатория, монда фестиваль дип булмый. Монда бераз башкачарак алымнар, ләкин иң сөйенече шул, җитәкчелек безне аңлый, җитәкчелек үзе дә белә бу һәрбер башлангычның кирәклеген. Җитәкчелек аңлый дидең, булар бөтенесе дә халыкка, безнең милләтебезгә юнәлтелгән. Тамашачыга дип әйтик, ягъни менә бер күзлектән караганда. Менә безнең халкыбыз аңлыймы? Ул рәхәтләнеп ике куллап риза булып катнашамы менә шул барлык проектларда? Мәсәлән, без мониторинг ясадык. Бер җитди проектлар, без аны проект дигәндә дә теләйләме инде. Мониторинг балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә анализ ясадык. Һәм инде менә бу семинарлар, мәсәлән, мәктәп укытучыларына һәм балалар бакчалары өчен эшләнелгән. Алар нәкъ менә шушы мониторинг нәтиҗәләре буенча кирәклеге ачыкланды. Без аны булай да сизә идек. Ягъни менә монда яңа алымнар белән, яңа методлар белән менә шушы Ленин мәдәният йортында без 500 тәрбияче, шулай ук җитәкчелекне дә җыябыз без анда, чөнки балалар бакчаларының мөдирләреннән күп нәрсә тора. Алар теләсә, ул бөтен нәрсәдә була. Һәм инде мәктәптә дә шулай ук. Һәм киләчәктә без бары тик җитәкчелек өчен, чөнки безнең татар мәктәпләренә чын менеджерлар җитми, балалар бакчаларына шулай ук. Мониторингта моны күрсәтте. Димәк, күп нәрсә теләктән тора.
күп нәрсә теләктән, һәм инде безнең менә ул бит шулай халык өчен эшләнә, балалар безнең киләчәк, һәм инде балалар бакчаларыннан башламасак, аннан инде мәктәптә соңрак. Шуңа күрә без хәзер төп игътибарны менә балалар бакчаларына юнәлтәбез. Бик тикшерәбез, мин үзем чыгам, менә узган атнаның гына 2 балалар бакчасы, аңа кадәр ишне атна сайын берничә бакчага чыгарга тырышам. Ягъни исеме исеменә туры килергә тиеш. Әгәр дә ул татар садигы икән, татар балалар бакчасы икән, димәк аны татар мөхите булыр. Гөрләтеп эшләргә кирәк, гөрләтеп эшләргә кирәк. Чөнки менә бүгенге вазгыятьтә гөрләтеп эшләтмәсәң, ул күренми дә эш. Татар балалар бакчалары арасында иң шәп балалар бакчалары булу ул җиңел. Чөнки безнең конкуренция гомум бакчалар белән түгел. Шуңа күрә монда инде бары тик җитәкчелекнең амбициясыннан гына тора. Менә бу сөйләгән әйбер заманча аны бер сүз белән атасак, ул электрон дөньяга да туры килә, сәламәтлек дөньясы да килә. Менә сез башкарган эшләр вирус кебек таралсын иде. Таралсын. Аны җиңел булмасын иде, һәм менә шул таралсын дигән теләктә, әле без белмәгән юнәлештә быел тагын нинди чаралар башкарылачак? Цифрлаштыру елында телебезгә игътибар киң эмасмы? Цифрлаштыру елына Бәлки безнең гаджетлар да татарчага әйләнер. Без аны уйлыйбыз, ләкин инде шулай ук менә безнең Казан тавышлары исполкомның мэриянең балконнарында булды бит Казан тавышлары анда. Шул ук Роберт Ахмаджан, Зөлфәтнең шигырьләре яңгырады. Монда инде без мэппинг кулланган идек. Бу шул ук цифровизация, без аны әлбәттә дәвам итәчәкбез. Яңалыкларга килгәндә ул Апуш театраль студия, театр студиясе балалар өчен 9 яшьтән 11-гә, 12 яшьтән 15 яшькә кадәр балалар бушлай безнең студияга йөриячәк. Бу инде әлеге вакытта кастинг аша узганнар әлбәттә, кастинг булачак безнең 26-27 февральдә көтеп калабыз. 26 февральдә 12-дән 3-кә, ә инде ял көне 3-тән 6-га кадәр Кая булачак. мөрәҗәгать итеп килеп була. Сәйдәш Мәдәният үзәгендә, һәм инде без әлбәттә көтәбез, һәм инде безнең Инстаграмда бик таралган Олия Файзрахманованың номеры, ул инде безнең җитәкче һәм педагог булачак. Сәлимә Минова хореограф, Илдус Габдрахманов белән шулай ук Резида Саляхова тел буенча тел осталыгын, ләкин шулай ук без айрым мастер-класслар зур шәхесләрне чакырып һәр вакыт элемтәдә торачакбыз башка вәкилләр белән дә. 9 яшьтән башлап инде. 9 яшьтән башлап, һәм инде безнең 3нче төркем ул мөмкинлекләре чикле балалар булыр. Форсаттан файдаланып күрешергә вакыт юк бит инде. Менә шул юнәлештән дигәндә тагы бер чара, радио спектакльләр бик кимеде. Шуларны яздырсагыз һәм YouTube'га бик күп театраль чараларны кертеп баралсагыз рәхмәтле булыр. Бөтен Татарстан күләмендә генә әйтәм, бер театр өчен генә сорам. Рәхмәт, кызыклы идея. Бик зур рәхмәт. Шуннан да проектлар туктамасын, гөрләп эшләргә һәм аларны башкарырга язсын. Шундый теләктә саубулашабыз. Иң мөһим бөтен бер теләктә икән, телебезне, милләтебезне саклау өчен теләк булсын, ул сүнмәсен, сүрелмәсен. Һәрберебездә әлбәттә эшли өйрәнәбез, рус телен, инглиз телен, барысы да кирәк булыр, артык булмас ул белем дигән теләктә кунагыз белән саубулашып рекламага тукталабыз.